Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы. Эфирда яңалыктар тапшыруы. Студияла Киня Әхмәдиев. Бүгенге сыгарылыш тураһында кыскасы. Афганистан йөрәк яраһы. Стәрлетамак районындагы Суфия мәсете иң матур мәсет. Әхмәзәки Валиди исемендәге Башкорт гимназия-интернаты һәм калабызның 14нче мәктәбе Башкортстан Республикаһы башлыгы грантына ия булучылар. Ишембайдар сәламәт тормыш яклы. Быел Рәсәйдә Афганистандан Совет гаскәрләрен сыгаруның 32нче еллыгын билдәләйләр. Бик күп гаиләләргә кагылган был кораллы конфликтта илебез 14 мең солдат һәм офицерын югалтты. Афган һугышы безнең республикабыз өчендә эзһез үтмәй. Унда Башкортстандан 9 мең ярымдан ашу кеше катнаша. Шуларның 340-сы яу яланнан әйләнеп кайтмай. Ишембайдан 12 егетебез һәлак була. 15 февраль көне ул һәлак булучыларны хәтергә алу гына түгел, исән-һау әйләнеп кайтучыларга тәрән ихтирам һәм рәхмәт белдерүдә. Ишембайдарда изге йоланы үтәп, Яугир интернационалистлар скверындагы һәйкәлгә митингыга йыелды. Афган ветерандары, мәктәп укучылары, укытучылар, һәлак булган солдаттарның тугандары илебез тарихындагы авыр вакыйгаларның берен искә алды. Яшьләй генә һәлак булган яугирдар рухы алдында баш әйде. Рәсәйдә ватандан ситтә хезмәт бурысын үтәгән яугирдарды искә алу көне район мәктәпләрендә, мәдәният йортларында үтте. Күп тармаклы Ыткыл авыл клубы китапханаһында мәктәп укучылары менән Афганистан йөрәк яраһы дип исемләнгән батырлык дәресе үтте. Сараның төп кунаклары әлбиттә Афган һугышының бар авырлыкларын үдиңдәрендә күтәргән якташ солдаттар. 14 ел ноябрьдә 14 ноябрьдә алып киттеләр. Ondan men nega Karabağqa barып электим. Karabağda булдым. Karabağтан мында булдым. Әзерәк теге Польшаһында шуның ананың киткәс, нигә китте? Менә Афганстанга барды. Афганстанда булдым. Именно йөрүп, шулай нигә тегеләй итмәнеген йөрүп кайттык. Механик водитель был, не ремонтный тигашта. Хиккән 5 елдан нигә хәтлемендә хайбрид хәрәкәтләрдә не белән техника белән күптапкыр нигеләргә эләкте, офицерларга минага эләктем. Ничә тапкыр? Әллә күптапкыр булды инде, офицерларга эләкеп, минага эләктем. Менә именаман кайттым инде. Аллага шөкер. Мәктәп укучылары кызыксынып, Афган ветерандарының сыгыштарын тыңланалар. Ишембай районында туып үткән һәм үзләренең хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган якташларыбыз турында фильм каранылар. Шундай ук матур сара Биксән авылы мәдәният йортында ла үтте. Афганистан безнең йөрәктә яшәй дип әйтәләр. Афганистан ничә без шул хәтле һагынып 15 февральдә елабыз. Һагынабыз, искә алабыз яшь сакларны, чөнки ул вакытта без яшь инек. Үзебезнең интернациональный бурысты һәйбәтлекенә үтәнек. Үзебезнең теге һугыш вакыты бөек ватан һугышында булган улатларны йөзен кыздартманык, бик һәйбәт кенә хезмәт итеп кайттык. Һәм без бик шатбыз һәм горурланабыз, что безнең ошо хәрби безнең бурысты безгә менә безнең тормышта булып Афганстанда шунда хезмәт итеп кайтканга инде без шатланабыз. БТРда стрелок булдым. Колонна сопровождал. Конечно, төрле хәлләр булды инде. Ну, белмәйм, шул Аллаһ Тәгалә бардыр дим инде мин. Әсәй әйтте инде, яра кайда йөрәһәң дә, кайда барһаң да, синең шул бәхетең булһа, гомерең булһа, кайтырсың дине мин. Шуңа тәүдә бер кисә көндә булганда, конечно, тәүге көннәрдә куркыныс инде, шул өйрәнеп киткәнсе инде. Һуңнан шул өйрәнеп китәһең, как шул безнең долг күне, безнең шул бурысты үтәргә кирәк. Без тем более без авыл егетләре авылда сыныгып үскәнбез. Миңа шуныгыла күп ярдәм итте инде. Афган ветерандары бүген дә ул аяныслы осырды. Хәтәр вакыйгаларда хәтерендә хаклай. Киләсәк буын ундай афәтләрдә күрмәһен дип теләй. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре.
Республикабыз авылдарын нурлап, халыкты иманга өндәп, Аллах йорттары мәсеттәр калка. Стәрлетамак районының Кантук яки Кантюковка авылында урынлашкан Суфия мәсете республикабыздың иң матур мәсеттәре исәбенә керә. Безнең иҗади төркем дә ошо мәсеттә булып кайтты. Артабан Хәнә Максутова сюжетында. Иман йорты Стәрлетамак Салават Ишембай калаһына киткән юлда әллә кайдан балкып күренеп тора. Суфия мәсете көнсыгыш массивтарга охшатып, шулай ук башкорт һәм татар халыкларының мәдәнияте өлгеләре буенча эшләнгән. Ул авыл халкының һорау буенча Рәфкать Кантюковтың багымсызлык ярдәме аксаһына төзелгән. Исеме уның әсәһе Суфия апай исәлеген йөртә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Мәсет 2008 елның 22 августында асыла. Иман йортының матурлыгына һокланып, оҙаҡ кына ҡарап тордык. Тыш яҡтан ҡойо йылға ятҡылығы мәрмәр менән тышланған, соколь һәм баҫҡыстары төҫлө таштан эшләнгән. Аяҡ аҫтына ҡулдан һуғылған бик матур балаҫ келәмдәр төшәлгән. Мәсеттең имам хатибы Рәмил Зайнуллин ҙур эшкә йөрьәт итеп тотоноп, халыҡты туплап тора. Безнең мәчеткә инде халык йөрөй, әлхәмдүлилләһ. Йөрөмәй дип булмый, киләләр. Бигрәк тә инде күбрәк вакытта кашан килә кеше мәчеткә, беләсездер, бигрәк тә кайгы булса, хәсрәт булса, авырлык килсә, шул вакытта киләләр. Без инде теләйбез халыкның диндә булуын, мәчетләрнең терелтүен. Һәм дә инде авырлыкта гына түгел, кыенлыкта гына түгел, рәхәтлектә дә Аллаһка гыйбадәт кылуларын. Мәсеттә аҙан тауыштары яңгырай, йома намаҙҙары уҡыла, башҡа йолаларҙа тап ошонда атҡарыла. Ишембай ҡалаһында йәшәүсе Светлана менән Алик Фаткуллиндарҙың ғаиләһендә ҙур байрам. 3нсе балалары донъяға тыуған. Ҡыҙҙарына исем ҡуштырырға был йәш ғаилә Суфия мәсетен һайлаған. Уны сил яшәбез, матур итеп. 2 малайыбыз бар. Менә кызым туды. Безнең матур кызыбыз. Бу мәчеткә килеп, исем куштырырга килгән идек. Амалия исеме булар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мәсеттәр Аллаһ йорты. Беҙҙең ғибәҙәт ҡылар, дини йолаларҙы атҡарыр йортобоҙ. Стәрлетамак районында урынлашҡан Суфия мәсете артабанда халҡыбыҙға иман нуры таратһын, кеше күңелдәрен иман нурына ҡойондорһын, ғилем алыр, ғибәҙәт ҡылыр, бер үҙәк булһын, иншаллах. Хәнә Максутова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Башҡортостанда дәүләт телдәрен, республикала йәшәүсе халыҡтарҙың телдәрен һаҡлау һәм үҫтереүгә йүнәлтелгән Башҡортостан Республикаһы башлығы грантына лайыҡ булыусы мәғариф усаҡтары араһында Ишембай ҡалаһының Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге 2нсе башҡорт гимназия-интернаты, ҡалабыҙҙың 14нсе һанлы мәктәбе лә бар. Быйыл был грантҡа гимназия уҡытыусылары педагогик оҫталыҡ мәктәбе исемле проект тәҡдим иткән. Конкурс 4 йүнәлештә бара. Мәктәптәрҙә башҡорт телен уҡытыу практикаһы, балалар баҡсаларында башҡорт телен уҡытыу, синыфтан тыш сараларҙы башҡорт телендә үткәреү практикаһы, цифрлы башҡорт теле. Ошо йүнәлештең маҡсаты уҡытыусыларҙың эштәрен һайлап алып, брошюралар баҫтырып сығарыу, республика мәктәптәренә таратыу. Был проекттың маҡсаты Башҡортостан Республикаһының төрлө мәктәптәрендә, балалар баҡсаларында эшләгән тәрбиәселәр һәм дә башҡорт теле уҡытыусылары өсөн конкурс ойоштороу. Шул конкурс нигеҙендә иң яҡшы уҡытыусы тәрбиәселәрҙе һайлап алыу тора. Проект нигеҙендә Силәбе, Ырымбур, Курган, Пермь, Татарстан һәм башҡа өлкәләрҙә эшләгән башҡорт теле уҡытыусылары менән 3 семинар үткәреү ҡаралған. Ҡалабыҙҙың 14нсе мәктәбе Башҡортостан башлығының грантына лайыҡ булған. Мәғариф усағы 1997 йылда асылған. Әлеге ваҡытта унда 716 бала белем ала. Мәктәптә башҡорт теле туған тел булараҡ өйрәнелә. Мәктәп коллективы белем ал проекты буйынса эшләп, еңеп сыҡҡан. Беҙҙең был проекттың төп маҡсаты мәктәпкәсә белем биреү учрежденияларында башҡорт телен дәүләт теле булараҡ уҡытыу программаһын төҙөү, методик ҡулланмалар, карточкалар, интерактив уйын төҙөү тора.
Бүгінгі күндә біз программа үстінде эш алып барабыз. Шулай ук башкортча язырга өйрәнү өчен махсус карточкалар әзерләнә, магнит карточкалар. Башкорт алфавитын өйрәнү максатында махсус хәрефтәр төзелә. Хәзерге вакытта проект өстендә эш дәвам итә. Укыту рус телендә алып барылган мәктәпләрдә 1-9 класс өчен ситуатив күнекмәләр йыентыгы әзерләнә. 2-9 класслар өчен аудио диктантлар яздырыла. Хөкүмәт тарафыннан бүленгән 1,2 миллион карточкалар, методик кулланмалар, программаларда типографияла бастыру өчен тотыныласак. Шулай ук мәктәптең материал техник базаһын ныгытуга юнәлтеләсәк. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин. Ишембай хәбәрдәре. Февральдың халкын сагына шәмбе иртәһендә Ишембай калаһының саңгы юлы күңелле музыка тавышына, йөдәрләгән кешеләрнең шат көлүләренә күмелде. Бында Рәсәй хезмәтсәннәренең кышкы спартакиадаһы сиктәрендә саңгы ярышы үтте. Бәйгелә Ишембай районы һәм калаһы хакимияте итәкчеләре, предприятиялар, оешмалар эшчеләре, мәктәп укытучылары һәм укучылары, мәктәпкәсә белем бирү учреждениялары хезмәткәрләре катнашты. Елдагы кыштың популяр спорт төрен Ишембай районы хакимияте физик культура, спорт һәм туризм идаралыгы беренче санлы спорт мәктәбе оештырды. Уларның әйтүләренчә, быел сәламәт тормышты һәм озын гомерде пропагандалау елы сектәрендә бындай саралар районда һәм калала ешрак үткәреләсәк. Урманбишкадак сельсоветін өчен бүген ярыштым. 1 километр дистанцияны йөгереп сыктым. Настроение бик яхшы. Чөнки бу кешенең халыгы өчен. Ярышта 450-нән ашу кешенең катнашуы ла саңгы спортының Ишембайдар арасында популярлыгын күрһәтә. Бәйге ул югары күрһәткечләр генә түгел, тәүсиратта үзара аралашу, сәламәтлекне ныгыту, бер-береңә яхшы кайф бүләк итү, коллектив менән ял итүдә. Бүгенге ярышка күтәренке кайф менән килдек. Үткән елда бу ярышта катнашканнык, гаилә ярышында беренче урын алганнык. Бүген инде музей өчен катнашам. Кайфтар күтәренге, әле генә менә йөгереп үттек. 600 метрда калган катнашчыларга бу дистанцияны үтүләрен теләйм. Һәрберегезгә яхшы кайф. Бәйгене оештыручылар алдарына куйган максаттарына иреште. Кешеләр ял итеп күтәренке кайф алды бу көндә. Ярыштар тамамлангач та әле Тәйрүк елгаһы буенда урнашкан саңгы базаһынан халык таралышырга ашыкманы. Спорттың көз, таһыллык, йылгырлык, сәм талап иткән бу төре беркемдә лә битараф калдырманы. Сибагат Рахманголов, Елена Рей, Илназ Беккужин, Яңалыктар. Ошоның менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау сәламәт булыгыз. — 22 февраля в понедельник на Кузьминовском пруду состоится открытый семейный фестиваль по зимней ловле рыбы «Ice Fish» среди мужчин, женщин и детей. Регистрация участников с 8 до 9 утра. В Ишембае открылся магазин «Оренбургские продукты». Колбасы и деликатесы 30 разновидностей, 10 видов натурального сыра, полуфабрикаты, куры, фарш, купаты. Ежедневная поставка молока с Ишембайского района. Большой выбор товаров повседневного спроса, свежий красноусольский хлеб. Магазин «Оренбургские продукты» работает ежедневно, без перерыва, с 10 до 20 часов. Ишембай, Докучаева, 2.